Әғуду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллаһу субханаһу ва тағала жама көннәребезне мәбәрәк кылсын. Мөхтәрәм кардәшләр, шу көннәребездә кылган гыйбадәтләрне Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Белеп-белми кылган ачык яшерен кылган гөнаһларыбызны Аллаһ Тәгалә гафу әйләсен. Аллаһ Тәгалә безгә ике дөнья бәхете һәм дәрәҗәсен бирсен. Шушы иманыбызны нык тотып, кушканнарын үтәп ягыннарыннан тыелып, шу гомерләребезне иман белән яшәргә насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгаләгә каршына килер көннәребез җиткәчтен дә ла илаһа иллаллаһ дип иман белән килергә, аның вагъда иткән җәннәтләренә кереп, пәрдәсез дирарларын күрергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген иншаллаһ сөйләп китербез сезнең белән шөкр турында, Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылу турында. Ни өчен дигәндә, безнең динебез, гомумән дин, гомумән иман дигән төшенчә, ул шөкр кылу белән тыгыз бәйле. Аның асылы иманның синонимы, ул шөкр кылу. Ул теге без ышану дибез, шулай бит инде, Аллаһ Тәгаләгә. Ышану ул бер мәгънәсе булса, икенче мәгънәсе шулай бит синонимы аның, ул шөкр кылу. Ни өчен? Чөнки ышану ул шөкр кылу шул ук. Әйтик, әгәр дә син Аллаһ Тәгалә безне барлыкка китергән, дөньяны барлыкка китергән, бар нәрсәнең Раббысы, Алласы, хуҗасы дип таныйсың икән, димәк бу шөкр кылу була. Ни өчен шөкр кылу? Чөнки син Аллаһ Тәгаләгә бөтен нәрсәне бәйлисең. Ул бөтен әйбернең чыганагы, ул тормышның чыганагы дисең. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылыр өчен иң беренче әлбәттә инде безгә иманлы булырга кирәк. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я аyyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Аллаһ Тәгалә әйтә: иман китерүчеләр, ашагыз ди, мин сезгә биргән ризыкларны ди. Менә монда иң беренче шулай бит күрәбез нәрсә? Ашагыз, мин сезгә биргән ризыкларны. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә биргән ризыклар. Иң беренче без, мөселманнар, бу ризыкларны Алла бирде дип әйтәбез. Һәм шуңа күрә ашагачтан нәрсә дибез? Әлхәмдүлилләһ дибез. Аллаһ Тәгаләгә шөкр. Аллаһ Тәгаләгә мактау дибез. Бүтән бер кемгә түгел, Аллаһ Тәгаләгә. Аны син эштән алып кайтканда алып кайтсаң да ул ризыкларны, хатының матур итеп пешереп бирсә дә шулай бит тәмле итеп, барбер Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт. Чөнки ул биргән ризыклар ул ризыкландырган. Шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ма разақнакум". Иң беренче Аллаһ Тәгаләнең ризыгы. Кием дә шулай, бала да шулай, эш тә шулай, машина да, фатир да, бөтен әйбер дә шулай. Булар бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләдән дибез без. Шуңа күрә аңа әйтәбез: "Әлхәмдүлилләһ", аңа шөкрләребезне кылабыз. Моны онытмаска кирәк шулай бит. Шушыны онытып җибәрдең икән, син кеферлеккә чыгасың. Ягъни, әгәр дә ниндидер әйберне Алла түгел, башка берәү бирде дисә, бу кеферлеккә әйләнә. Менә нишләп элекке вакытта мөшрикләр мөшрик булганнар. Алар бит Аллага ышанганнар. Чөнки алар Алладан башка ниндидер нигъмәтне шушы кичкенә Аллалар бирә ала дип уйлаганнар. Җир Аллалары. Алар үз куллары белән ясап куйган Аллалар бирә ала дип уйлаганнар. Әгәр дә син шулай дип уйласаң, бу була ширк. Чөнки бирүче Аллаһ Тәгалә, чыганак бары Аллаһ Тәгаләдән. Шуңа күрә мөшрик булмас өчен, ширк кылмас өчен, шулай бит бөтен әйберне дә Аллаһ Тәгаләдән диебез без. Һәм шуңа күрә дә кайбер дугаларда шундый сүз бар: "Әлхәмдүлилләһилләзи разақанихи мин гайри хаулин ва ла кувватин минни". Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләгә шөкр, мактау булсын, ул мине ризыкландырды, моңа минем көч-куәтем кермәде. Ягъни минем өлешем кермәде бу ризыкландыруга. Гәрчә синең өлешең кергән булса да, син бит йөрдең, тырыштың, эшләдең һәм башкасы. Ләкин синең эшең, гамәлләрең, көчең, акчаң, акылың булар да Аллаһ Тәгаләнеке. Шуңа күрә бөтен нәрсә Аллаһ Тәгаләдән дип без Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылабыз, әлхәмдүлилләһ дибез. Менә шуңа күрә дә бу иң беренче асылы иманның. Бар нәрсә Аллаһ Тәгаләдән. Вашкуру лиллаһи, Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылыгыз, ин кунтум ияһу таъбудун, әгәр аңа гына сез гыйбадәт кылсагыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Шөкр кылыгыз Аллаһ Тәгаләгә, әгәр алынга гына гыйбадәт кылсагыз. Әгәр инде башка нәрсәгә гыйбадәт кыласыз икән, димәк шөкр кылмыйсыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылмаганнар, инде алар үзләренчә шулай бит кеферлек кылган булып чыгалар. Әле бүген менә бер интернетта, YouTube'та инде
шундый бер сүз эләкте. Бер әйберне карый, бер кеше, мәсәлән, бер әйбер әйбәт булса, ул слава Богу ди. Һәм бер начар әйберне күрде дә, нәрсә ди? Здесь не слава Богу ди. То есть, понятно, ул аңлатырга тели нәрсә дип? Бу әйбер начар дип шулай бит. Слава Богу дигән сүзне ул күз алдына китерә мактау сүзе дип. Отлично дигән шикелле. Здесь не отлично, шулай бит. Ләкин не слава Богу дигән сүз булырга мөмкин түгел. Ни өчен? Аллаһы Тәгаләгә гел слава. Гел мактау. Бер әйбер начарны күрдең икән, син анда да слава Богу дип әйтергә тиеш. Не слава Богу дисәң, син Аллаһ Тәгаләне мактамаган буласың. Андый сүз юк, не слава Богу. Что значит не слава Богу? Или слава не Богу? Маса еще хуже шулай бит. Нәрсә була бу? Бу сүзнең мәгънәсе юк. Шуңа күрә дә бүген кай вакытта кулланалар шулай рус телендә. Ләкин бу сүзне дөрес кулланмыйлар, аңламыйлар нәрсә аңлатканын. Нәрсә аңлатканын аңламыйлар. Шуңа күрә бездә гел әлхәмдүлилләh. Әгәр кешенең хәле начар булса да, нәрсә диләр бездә? Әлхәмдүлилләh диләр. Яхшы булса да, әлхәмдүлилләh диләр. Чөнки кешенең хәле начар булса, әлхәмдүлилләh түгел дип әйтә алмый ул. Башка сүз юк. Аллаһы Тәгаләгә гел мактау сүзе генә бар. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылыгыз ди, әгәр аңа табынсагыз ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби ла шадид. Әгәр миңа шөкр кылсагыз, мин сезгә арттырам ди, кафирлек кылсагыз, минем газабым каты булыр ди. Шөкр кылсагыз, арттырам. Монда мөхтәрәм кардәшләр, менә әйтик инде уңышка ирешүнең сире монда. Секрет успеха. Гел рәхмәт әйтү. Гел шөкр кылу. Аллаһы Тәгалә каршында шөкр кылырга кирәк, әгәр начар булса да берәр нәрсә. Чөнки Аллаһы Тәгалә шөкр кылганыңны күрә дә, сиңа арттыра. Сиңа арттыра. Бер тормышта бер нәрсә бер кеше мисал иткән миңа. Мин күзәтеп торам инде, бер кеше йөри 12 да. 12 машина бар бит инде, шулай бар иде хәзер. Чыкмый инде. Йөри шуның белән. Ул инде әйтә, сорыйлар, яхшы машинамы ди? Отлично, бик яхшы машина ди. Алхамдулиллах. Искерде инде ди, менә алыштырырга, хотя бы бер приор алырга иде ди. Скромно гына шулай инде. Шуан бераздан карыйм, приорны алып тормады бу, сикерде сразу иномаркага. Инде Toyota алды. Мен әйтәм, Аллаһка шөкер, алхамдулиллах. Аллаһы Тәгаләгә шөкер кылсаң, Аллаһ Тәгалә сиңа яхшыракны бирә. Ла ин шакартум ла азиданнакум, мин сезгә арттырам ди. Әгәр син зарланасың икән, шул бәлки приорысын да ала алмас идең әле син аны. Үземә бер дәрес булды ул миңа. Кеше ничек шөкер кыла белүе кешенең. Алхамдулиллах дип шулай иттереп, ризалык белән ул аны сөйләве. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләгә шөкер кылсагыз, Аллаһы Тәгалә арттырам ди. Шуңа күрә дә, әгәр дә синең уңышка ирешәсең килсә, Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылырга кирәк. Алхамдулиллах дип әйтергә кирәк, зарланырга түгел. Ай, былай, тегеләй, фәлән дип анда, алхамдулиллах дип әйтергә кирәк. Ва ла ин кафартум, әгәр кафирлек кылсагыз, минем газабым каты. Менә монда күрәбез. Шөкер сүзенең синонимы кафирлек. Димәк, антонимы. Димәк, кафирлекнең шулай бит инде антонимы ул иман. Иманлы кафир дибез. Мөмин кафир. Монда күрәбез шөкер кылучы һәм кафир. Димәк, шөкер кылучы дигән сүзнең синонимы булып чыга иманлы дигән сүз. Кафирлек кылу дигән сүз ул рәхмәтсез булу. Ул имансыз булу гына түгел, шанмау гына түгел, рәхмәтсез булу. Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтсез. Кафир кеше, кафир кем ул? Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтсез. Биргәненә Аллаһ Тәгаләнең алганына да хәтта шулай ул рәхмәтсез. Шуңа күрә дә кафирлек кылма дип әйткән вакытта ул Аллаһка шанмау гына түгел, рәхмәтле булмауны аңлата икән. Кафир сүз дигән сүз димәк Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтсез булуны да аңлата. Без моны шулай ук исәптән чыгармаска тиешбез. Аллаһы Тәгалә шулай ук Коръәни Кәримдә әйтә, безнең кафирлек кылуыбыз, рәхмәтсез булуыбыз Аллаһы Тәгаләгә ул кирәк түгел. Ягъни Аллаһы Тәгалә мохтаҗ түгел безнең рәхмәтебезгә. Мәсәлән, рәхмәт кылсаң, Аллаһы Тәгаләнең күңеле була кебек безгә.
Әгәр дә бер авыру кеше дини китапларны караса, Аллаһы Тәгаләне күз алдына китерә кем дип? Закомплексованный бер зат дип. Гел нәрсә? Аллаһы Тәгалә гел сорый миңа иннал хамдалилlah, Аллаһы Тәгаләгә шөкр кылыгыз, Аллаһы Тәгаләне мактагыз, Аллаһы Тәгаләгә генә буйсыныгыз. Аллаһы Тәгаләгә кирәк кебек бу әйберләр. Кафир бәндәләр укысалар дини китапларны, алар әйтә, Аллаһы Тәгалә какой-то закомплексованный ди. Садист диләр әле кабирләр әйтәләр, потому что гел газапларга тырыша. Бер нәрсә булса, үтерәм, яндырам, шулай бит инде. Тәмухка ыргытам, каты газап тегеләй булай. Һәм шулай дип сөйлиләр дә кафирләр. Алар шулай диләр. Дини китапларны укыгач, Аллаһы Тәгалә турында шундый фикерләр әйтәләр. Әмма Коръәни Кәримдә Аллаһы Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, ин такфуру фа инналлаһа ганиюн ганкум. Әгәр кафирлек кылсагыз, Аллаһ Тәгалә сезгә мохтаҗ түгел, теләсәгез нишләгез. Теләсәгез нишләгез. Юк, Аллаһы Тәгалә сезгә мохтаҗ түгел. Теләсәгез нишләгез. Аллаһы Тәгалә Аллаһу самад. Аллаһы Тәгалә камил. Аның комплекслары юк. Аллаһы Тәгалә Алла булып кала. Без әйтәбез, мәсәлән, безнең иманда шундый тәгълимат бар акыйдада. Аллаһы Тәгалә бер әйберне яратмаса да, бер әйберне ясамаса да, ул халык булып кала. Яратучы, барлыкка китерүче булып кала. Бер әйберне яратмаса да, аңа урысча әйтсәк самоутверждаться не надо. Аллаһы Тәгаләгә үзенең комплексларын ничектер шулай бит караганда канагатьләндерергә кирәк түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ганиюн ганкум", Аллаһ Тәгалә сезгә мохтаҗ түгел ди. Шуңа күрә кемгә кирәк бу? Бу безгә кирәк. Шөкр кылу безгә кирәк. Мәсәлән, бар бер патша. Патша алдында йөрсәң, башы мичә шулай бит. Патша сиңа бер нәрсә эшләми. Теләсә нишәсен ди. Букашка. Теләсә нишәсен ди. Но килеп башы ясаң икән, патша нишләргә мөмкин? Йезеген салып бирергә мөмкин сиңа. Шулай. О, китеп барганда шулай, йезеген сала да, мәсәлән, молодец, молодец. Шуңа күрә дә, әгәр дә башы ясаң икән, әгәр дә син рәхмәт әйтәсең икән, димәк сиңа нәрсәдер элеш чыгарга мөмкин диндидер. Балалар да шулай бит. Бер нәрсә кирәк булса, килеп, әти, әни, тегеләй, валай сырпаланалар шулай бит инде. Алар да хәйләсенә бер төшеп алалар. Димәк, адәм баласы да шулай. Аның үзенә эләгә ул, аның үзенә файдасы була. Әгәр шөкр кылса, иман китерсә. Аллаһ Тәгаләгә түгел. Аллаһ Тәгаләгә миллион бәндәне тәмухка кертте, миллион бәндәне җәннәткә кертте. Тәмухта, җәннәттә Аллаһ Тәгаләнеке. Ул бәндә Аллаһ Тәгаләнең әмреннән чыгып китә алмый барыбер. Ул барыбер әллә кая менеп китә алмый. Шунда кала ул, Аллаһ Тәгаләнең кул астында кала ул. Нәрсә эшләсә дә. Шуңа күрә дә Аллаһу ганиюн ганкум. Аллаһ Тәгалә сезгә мохтаҗ түгел ди. Әмма вала ярда ли'ибадихи ал-куфра ва ин ташкуру ярдаху лакум. Ләкин Аллаһ Тәгалә сезнең өчен кафирлекне яратмый, киңәш итми. Риза булмый кафирлек кылсагыз. Ни өчен риза булмый? Чөнки сезгә начар булачак. Аллаһ Тәгаләгә түгел, әйтә, сезгә начар булачак бит ди. Шуңа күрә мин яратмыйм сезгә. Сез үзегезгә зыян китергәнне ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин риза түгел ди, карап тора алмыйм ди. Адәм баласын яратканга күрә, Аллаһ Тәгалә үзе ясаганга күрә, ул әйтә, мин риза түгел сезнең кафирлегегезгә. Ни өчен? Үз-үзегезне харап итәсез бит ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Безгә матур итеп киңәш итеп әйтә ул. Үз-үзегезне харап итәсез бит ди. Ләкин шөкр кылсагыз, Аллаһ Тәгалә сездән риза була бит. Үзегезгә эләгә бит бөтен нигъмәтләр, бөтен байлыклар, үзегезгә бит рәхәте ди. Аллаһ Тәгалә безгә шуны аңлатырга тели. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгаләгә иман китермәгән, Аллаһ Тәгаләгә кафирлек кылган кеше ул ахмак. Үз-үзенә дошман. Үз-үзенә начарлык китерә ул. Үз-үзенә дошман. Үз кулы белән тормышын җимерә, үзен үзе тәмухка ыргыта. Аллаһ Тәгалә әйтә, нишлисез сез ди, җәлләп әйтә безне. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең мөхтәрәм карашлар безгә булган мөнәсәбәте. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, "Ат-та'иму шакиру би-манзилати ас-саими ас-сабири". Әгәр дә кеше ашаганда рәхмәт кылса ди, ул ураза тотканда сабыр иткән кешегә тиңләнә ди. Әгәр дә кеше ашаганда сабыр кылса, шөкр кылса,
ураза тотканда сабыр иткән кешенең савабын алачак ди. Димәк, мөселман кешесе ураза тота икән, сабыр итеп савап ала. Ашый икән, Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылып савап ала. Сез инде әйтерсез, алайсың Рамазанда лучше ашарга. Шулай бит инде. Алайсың Рамазанда ашасаң әйбәтрәк ич инде. Шулай бит инде. Раз савабы бер үк. Ләкин монда икенче әйбер. Әмер. Аллаһ Тәгаләнең кушканын үтәү. Аллаһ Тәгалә куша икән, ураза тотыгыз дип, без монда Аллаһның әмерен үтибез. Аштырмыйбыз без, Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтибез. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең әмере юк икән, ни теләсәк шуны эшли алабыз, мәсәлән, шулай. Мәсәлән, безне кунакка чакырдылар. Кунакка чакырганда бик важный шундый кеше булып, мин ураза дип утырырга кирәкми. Нәфил уразасы булса, ашарга кирәк. Нәфил уразасы булса, кунакка килдең икән, сәләмне демонстративны басып, менә мин ураза тотам дип, ә сез монда дураклар ашыйсыз монда. Рәхмәтсезләр дип. Алай кирәкми, алай кыланырга, шулай бит. Син утырып ашасаң, шөкер кылып, савабы шулык була, ураза савабы була. Урынына карап, шулай бит инде, син кулланасың менә бу әйберләрне, һәм савапны аласың шулукны. Шулук савап аласың. Шуның өчен инде Аллаһ Тәгалә һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безне менә шушында хикмәтләргә өйрәтә. Шөкер кыла белсәң ди, Аллаһ Тәгалә инде син саваплы буласың һәр нәрсәдә дә. Авыруңган чиракта да, авыру чирагында да саваплы буласың. Бәла казага эләксәң дә саваплы буласың. Иллә мәгәр шөкер кыла белергә кирәк Аллаһ Тәгаләгә. Шуңа күрә бу шөкер кылуның асылын төшенергә иншааллаһ безгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Иншааллаһ русчада инде сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о благодарности. Благодарности, естественно, Аллаху Субханаху ва Тааля. Конечно же, любой верующий человек понимает, что надо быть благодарным Аллаху. Это естественно, когда человек уверовал, то есть это как бы само собой разумеющаяся вещь. Бывает благодарность, так скажем, естественная, так скажем, да? Бывает благодарность как символ крепости твоей веры, крепости духа, незыблемости твоих верований, вероубеждений, принципов и так далее. Например, инстинктивная благодарность – это когда ты уверовал в Аллаха, значит, ты говоришь, все принадлежит Аллаху. Все благо от Аллаха и вред тоже от Аллаха. Все принадлежит Аллаху. Если ты говоришь, что верующим помогает Аллах, а неверующим шайтан, ты кафир. Ты поставил шайтана на одно место с Аллахом. Как будто они конкурируют. Значит, неверующему помогает шайтан, соответственно, неверующий противостоит верующему. Если, получается, неверующий победит, то победил шайтан. Нет, шайтан всегда проигрывает. Потому что он изначально уже проиграл. И та помощь от шайтана – это тоже создание Аллаха. Шайтан – создание Аллаха. И действие шайтана – создание Аллаха. Все от Аллаха. Поэтому даже когда приходит вред, мы говорим, это от Аллаха. Человек заболел – это от Аллаха. Да, земная причина может быть. Вирус, простуда и так далее. Но это от Аллаха. Соответственно, уже из того, когда ты понимаешь, от кого источник, и благодаришь Аллаха, ты получаешь саваб и за хорошие дела, или же благо, и получаешь саваб и за болезни, невзгоды и так далее. Просто все зависит от того, благодаришь ли ты или веришь ли ты в то, что это от Аллаха. Благодарность вообще бывает 3 степеней. Первая степень – это сама вера. Когда ты уверовал, то есть это уже благодарность. И благодарность начинается с веры. Если ты не веришь в Аллаха, то ты ему не благодарен, что бы ты ни делал. Ты, например, альтруист, филантроп. Много помогаешь людям. Но в Бога не веришь. Нет, ты не благодарен. То есть это не благодарность. Вроде бы кажется, что вот мне судьба дает, я тоже даю, там и так далее. Нет. Это не благодарность, потому что ты не понимаешь, откуда это идет. Подчас это может быть даже высокомерием. Ты говоришь, вот я умею зарабатывать, и я помогаю этим плебеям, которые не умеют зарабатывать.
Это может быть высокомерием. Верующий человек говорит, Аллах Тааля дает. Поэтому я лишь даю то, что дал Аллах Тааля. Я лишь посредник. И пытаюсь заработать саваб на этом пути. Все. Поэтому первая стадия – это вера. Вторая стадия – это подчинение. Когда ты хочешь быть благодарным Аллаху, ты должен подчиниться. Когда ты говоришь просто «я благодарен Аллаху», но не делаешь то, что Он тебе говорит, это глупость. Это глупость. Когда ты говоришь родителям «спасибо, что вы меня родили, воспитали, сделали из меня человека, там туда-сюда, но денег не просите, на помощь не зовите, сами живите и выкручивайтесь как можете». Как понять вот этого человека? Дебил. Это все одно слово здесь. Этот человек сошел с ума. Родители сразу скажут, посмотрят друг на друга. Мы с тобой воспитали дебила, матушка. Что, ну да, увы, не получилось у нас. Потому что эти слова и его дела расходятся. И многие люди так и живут. И говорят как? Я благодарен Аллаху. Но когда Аллах Тааля говорит, намаз, почитай. Что говорит человек? Не мешай. Не мешай. Я сам знаю. Я не готов. Да понятно, что ты 7 лет просишь, да? Но это, понимаешь, это твои проблемы. Это не мои проблемы. А я не готов. Вот когда так представляешь свое поведение перед Аллахом, сразу стыдно становится. А когда ты это завуализировал, под какими-то словами, я еще не созрел, я еще не позрел, я еще это, то все, мудрости не хватает там и так далее, не так воспитан, какое-то время там и так далее. Это как будто уже красиво звучит. А на самом деле ты просто говоришь, как будто бы своим родителям, да не мешайте мне жить. Я все понимаю, вы мои родители, у меня ваша фамилия, я вас признаю своими родителями, но не мешайте мне жить. Не требуйте от меня ничего. И Аллаху человек говорит то же самое. Поэтому благодарность без подчинения не бывает. Это глупости. Третья стадия – это делиться тем, что тебе дал Аллах Тааля. Когда ты получил от Аллаха что-то, значит, не просто подчиняешься Аллаху, а распоряжаешься этим имуществом так, как велел Аллах Тааля. А что велел Аллах Тааля? Поделиться. Делись. Раздавай. Потому что не всем так повезло, как тебе. Не всех так одарил Аллах Тааля, как тебя. Раздавай. Лишнее что-то получилось у тебя? Отдай. Садака мы это называем эти вещи. Поэтому садака – это не только вещами. Это всем, что у тебя есть. Улыбка. Садака, говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Ты поделился хорошим настроением. Это тоже садака? Ты тоже поделился? Ты же не поленился улыбнуться? Разве это тяжело? Знаете, какая реакция от улыбки мощная? Вот кто-то там, какому-то ребенку попробуйте, улыбнитесь, тоже улыбнется. Машите рукой, да? Тоже они вам будут махать. Один раз утром, это были выходные, как-то я в мечети, утром, рано, на Горном я оказался, там около мечети же есть там. И я тронулся из мечети, еду, и тут какая-то женщина, полицейский в форме, учит детей переходить дорогу. Пешеходный переход. Дети, как всегда, там за ручки держатся там. Меня останавливают так, там, типа, да. То есть я уступаю, он показывает, как надо переходить. Я одна машина стою. Меня можно было пропустить, конечно. Но я там одна машина. Но потому что нужно сказать, что машина остановится, и вы переходите, правильно? То есть я как пример. То есть я остановился. Но мне тоже дети же интересно переходят дорогу. Я улыбнулся этим детям и помахал рукой. Они все повернулись и все мне машут рукой. Все абсолютно. Тоже улыбаются и машут. Полицейский смотрит, да что происходит? Вроде дорогу должны переходить, да? Без проблем как бы, да? Что здесь происходит, какой-то театр? И они мне переходят и машут так. Всем стало весело утром. Детям стало весело, полицейскому всем весело стало, да? Оказывается, вот видите, так можно, как в Америке можно, оказывается, жить, друг другу улыбаться, пахать можно, оказывается, да? Тут никаких Байденов не надо, оказывается, все от тебя зависит. Поэтому это имеет колоссальный эффект.
эти вещи, когда ты делишься благом, то, что у тебя есть, настроением, силой, имуществом, это Аллах Тааля за это дает и тебе же. Поэтому Аллах Тааля и говорит: «Ля ин шакартум ля азиданнакум». Если вы будете благодарить, Аллах Тааля вам увеличит. Если вы поделитесь благом, то Аллах Тааля тебе тоже вернет. Как в хадисе сказано: «Инфак юнфак алейка». Трать, и на тебя будут тратить. Я помахал один раз одному ребенку, мне помахали 20-25 детей, да? Мне уже вернулось это в большом количестве, так скажем. Поэтому вот так вот происходит, дорогие друзья, когда ты благодаришь Аллаха, Аллах Тааля тебя вознаграждает. Также вознаграждает. И, дорогие друзья, вот это вот степени, так скажем, благодарности. И пока ты их не пройдешь, ты настоящим благодарным человеком не будешь. Аллах Тааля в Коране говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим, я'рифуна ни'мат Аллахи thumma юнкирунаха ва аксарухумуль кафирун». Они знают о благах Аллаха, но они отрицают это. И большинство из них, как неверующие кафиры. Действительно, вот сегодня многие ученые-атеисты знают о благах Аллаха. Знают, но скрывают. Они прекрасно знают, как работают физические законы. Биологи прекрасно знают, откуда жизнь произошла. Прекрасно. Вот пласты земли, так скажем, да? Копаешь пласты земли, там находятся животные. Есть один пласт земли, где все животные лежат, вымершие животные. Они там все лежат, скелеты, там отпечатки и так далее. Дальше ничего нет. Спрашивается, как из ничего появились вот эти животные? Разом. То есть в природе вообще, в законах физики, просто так ничего появиться не может. Чтобы что-то пришло в движение, нужно оказать силу на эту вещь. Например, вот так вещь стоит, руку вот так вот согнул, все, вещь скатилась. Почему? Из-за притяжения. А пока ты так не сделаешь, не скатится. Везде есть законы. Как что-то может появиться из ничего? Ученые прекрасно знают. Но они что делают? Отрицают. Они отрицают милость Аллаха. Они не говорят, что это от Аллаха. Когда, например, мы не можем вот здесь вот погоду сделать идеальной, в этой комнате, окна открыли, вон вентилятор поставили, кондиционер там стоит. Этот вентилятор поставили, потому что, чтобы я потольше рассказывал. Потому что, когда мне жарко становится, я останавливаюсь. Сегодня, альхамдулилля, держитесь, да. Это включим, там будут замерзать. Это откроем, там идет звук. То есть одни проблемы. Аллах Тааля делает погоду в земном шаре. На всем земном шаре делает погоду. Если мы не можем управлять погодой в одной комнате, Аллах Тааля управляет погодой на всем земном шаре. Причем делает это так, чтобы и животные жили, и человеку было комфортно, и чтобы растения росли. И даже там, где нет комфортных для нас условий, есть комфортные условия для кого-то другого. Например, там в Антарктиде, там, да? Или же в пустыне. Там тоже живут живые существа. И чувствуют себя нормально, и переезжать оттуда они не собираются. Пингвины, может, не знают, что здесь лучше, да? Но все равно живут там. Может, им письмо надо написать, что здесь лучше. Но нет, они там живут. Они не хотят оттуда уходить. Аллах Тааля дает им условия, дает, все это регулирует. Они живут, не то что выживают, они живут, растут и там и так далее, все нормально. Размножаются, если не человек. Поэтому это милость Аллаха. Никто не может разгадать эту тайну. Они сейчас уже вот придумали такой термин, что сама природа, вот вся эта природа, как единый живой организм. Смотрели «Аватар», первую часть? Это вы, понятно, не смотрите. Вы Соловьева слушаете. Да. Так вот, кто смотрел, да, там же идея такая. Там Бога нет. Бог, там все живое, это Бог и взаимосвязано. То есть это и дерево, и животные, и земля,
Все взаимосвязано, все это называется, и все это Бог. Так нет, это не так. На самом деле есть Создатель, а это творение. И вот Создатель регулирует жизнь своих творений и так далее. А это специально сделано, чтобы человек отошел от Бога, чтобы не верил в Бога. Как это можно объяснить? Чтобы эти живые существа. Вот, например, как вы объясните то, что кукушка откладывает свои яйца в гнездо чужим, да, чужие гнезда. И птенец кукушки вылупляется первый. Те потом только. И когда птенец кукушкой вылупляется, что делает он? Выталкивает яйца других птенцов. А если там птенцы, то птенцов выталкивает. И остается кукушка только одна. Но эти птицы, двое, папа и мама, да, они кормят эту кукушку. Пока эта кукушка, она же большая кукушка, она перерастает и папу, и маму, и такой вот детина здоровый, да, и просит еды, а эти бедные маленькие птички до сих пор ее кормят, думают, что это их ребенок. А может и не думают, потому что просто как живому существу помогают. Где здесь логика? Где? Если вам подбросят ребенка, вы сразу выкинете, правильно? А что я должен кормить этого? Своего выкидывают сейчас. Не то, что чужого, своего выкидывают. Аллах Тааля сделал так, что вот так вот существуют эти животные. Причем здесь мозги и там еще что-то. Аллах Тааля вот так делает. Птицы летят без навигации, без GPS, 1000 километров в одном направлении. Я в лес зашел, прямо идти не могу. В лесу, без навигации. С навигацией заблудился. Без навигации там все можно заблудиться, вообще не выйти. А птицы летают 1000 километров. Причем здесь природа, Аллах Тааля регулирует. Это милость Аллаха, но они, говорят, это не понимают и не благодарят. Поэтому они и называются кафиры, то есть неблагодарные, которые не признают это. Также, дорогие друзья, мы должны благодарить Аллаха в любой ситуации. И в благе, и в страданиях, потому что мы не знаем, что для нас благо. Аллах Тааля в Коране так и говорит. Возможно, говорит, вы что-то не любите, а в этом для вас благо. У вас с работы уволили, а возможно, в этом есть благо. Там есть история про одного, да, который пришел устраиваться, забыл уже куда, то ли в Google, то ли куда-то, его не взяли уборщиком. Потом он пошел, свой бизнес открыл, разбогател туда-сюда и говорит, я благодарен, что меня не взяли уборщиком. То есть то же самое. Возможно, тебя откуда-то уволили, куда-то не взяли там и так далее. Но это, значит, для тебя может быть благом. Но, конечно же, здесь идет о хороших вещах. Если ты стал алкашом, и ты говоришь, возможно, в этом для меня есть благо. Да? Нет, в этом блага для тебя нет. Или наркоман там сидит, философствует, да? То, что я курю, это тахдир Аллаха. Нет, это не то. Мы сейчас не об этом говорим сейчас, да? Не о твоих пороках. Поэтому мы говорим о том, что тебя постигло, и ты в этом не виноват. Абдуллах ибн Умар, рады Аллаху, он сказал, даже если бы, говорит, у меня было богатство с гору Ухуд, то я не думаю, что это повредило бы мне, если бы я выполнял связанные с этим обязанности. То есть, чтобы быть благодарным Аллаху, можно быть и богатым, можно быть и бедным. Если ты богат, и у тебя есть горы богатства, если ты выполняешь с этим обязательства, то есть помогаешь людям этим богатством, все, ты благодарен. Если ты бедный, и ты терпишь, тоже благодаришь Аллаха, то ты тоже выполняешь свои обязательства. Но есть одно но, бедняки заходят в рай на 500 лет раньше богатых людей. Почему? Вместе с тем, когда богатый человек имеет гору богатства, он сам чуть-чуть тоже этим пользуется. И поэтому он живет лучше, чем бедный человек. Одевается лучше, питается лучше. Даже если он не одевается, не питается лучше, у него нет стресса, связанного с тем, что он завтра ничего не поест. Есть у нас такие богатые люди, у нас есть один был человек, он ездил на Гелендвагене, старый чапан у него был, старые галоши одевал, садился на Гелендваген и очень богобоязненно ездил. То есть, да, он пытается соответствовать внешне аскету, но он-то понимает, что бедняк, например, он переживает, чем я накормлю завтра своих детей. Он-то не переживает. Все равно он комфортно себя чувствует. Поэтому бедняки зайдут в рай на 500 лет раньше. Но тем не менее, то есть можно быть богатым
и выполнять обязательства, тоже войти в рай. Поэтому здесь, дорогие друзья, для нас, альхамдулилля, все пути открыты для верующего человека. В Бану Исраиль было 3 человека. Один болел проказой, второй был плешивый, волос не было, третий был слепой. Знаете эту историю, ее рассказывают с малых лет. Когда человек приходит в мечеть, с малых лет рассказывают. Ну, вы с малых лет, может быть, не ходили в мечеть, поэтому сейчас расскажем, да, наверстаем упущенное. И как-то Аллах Тааля хотел испытать этих людей и послал к ним ангела. Пришел ангел к человеку, который болел проказой. Ну, кожа там портится во время проказы. И говорит, что ты хочешь, говорит. О, я, говорит, хочу, чтобы Аллах Тааля меня исцелил, чтобы я был красивым. Хорошо, говорит, это можно устроить. Но что бы ты хотел из животных для себя? Он говорит, я бы хотел верблюда. Чтобы и дальше нормально жить. Все, Аллах Тааля дал верблюда, исцелил его. Второму человеку подходит ангел, говорит, у тебя какие проблемы? У меня, говорит, волос нет, хочу шевелюру красивую, волосы. И так далее. Сейчас вообще мужчины переживают то, что у них волос нет? Я вот не знаю, честно говоря, не переживают? Так, потому что, я не знаю, вот раньше переживали люди, да, волосы это, красиво, так скажем. Но сейчас, по-моему, уже особо нет такого, да. Но он говорит, я, говорит, хочу красивые волосы. Он говорит, хорошо, говорит, Аллах Тааля тебе даст. А что ты хочешь из животных? Корову, говорит, хочу. Все, Аллах Тааля дал корову. Третий человек слепой. Ты, говорит, что бы хотел? Ангел говорит ему, я бы хотел видеть, естественно, зрячим быть. Все, говорит, проблем нет. Что бы ты хотел из животных? Я бы хотел, говорит, барана, овцу. Беременную овцу Аллах Тааля дал. Через какое-то время ангел возвращается к прокаженному. У него верблюды увеличились, стада верблюдов. Он здоровый, красивый. К нему постучался ангел и говорит, прими, говорит, меня. Он не знает, лучше это человек. Прими, говорит, меня. А он говорит, ну ладно. Я, говорит, бедный человек, ангел говорит, дай мне что-нибудь из твоих стадов. Он говорит, нет, говорит, мне самому, говорит, не хватает. Мне, говорит, самому не хватает, не дам. Но я, говорит, слышал, что ты был больным человеком, Аллах Тааля дал тебе здоровье и эти стада, говорит. Он говорит, нет, это, говорит, вранье. Я всегда был нормальный, говорит, а стада я получил от родителей по наследству. Тогда Аллах Тааля лишил его этого богатства и сделал снова прокаженным. Пошел ко второму, то же самое. Отказался помогать, поделиться коровами, Аллах Тааля снова сделал его плешивым и без богатства. Пошел к третьему. Третий принял, угостил и дал из своего богатства, говорит, выбери, говорит, любое количество овец, все твое, говорит. Говорит, почему? Потому что, говорит, это дал мне Аллах Тааля. И на пути Аллаха, говорит, мне не жалко. И Аллах Тааля, естественно, этому человеку еще приумножил его богатство и счастье. Поэтому, когда человек благодарен Аллаху, Аллах Тааля умножает. Есть над нами ангел, 2 ангела, которые делают дуа. Один говорит, кто тратит, кто дает садака, приумножь ему, говорит один ангел, делает дуа. Второй говорит, кто жадный, говорит, кто не благодарит, погуби его имущество. Поэтому благодарность, дорогие друзья, это очень большой удел, очень большое благо. Надо всегда стараться быть благодарным. Если у вас есть в жизни проблемы, благодарить. Если вы хотите жениться, надо сказать «Альхамдулилля». Альхамдулилля, что вы не женаты. Да? Надо благодарить Аллаха. И тогда вы женитесь. И вы поймете, что вы были счастливы. Да. Но и тогда говорите «Альхамдулилля». Когда женитесь, тоже говорите «Альхамдулилля». И Аллах Тааля приумножит ваше счастье. Количество жен увеличится. Альхамдулилля, да? Поэтому всегда надо говорить альхамдулилля, даже если какое-то у нас положение. Но если вы жалуетесь на что-то, то жалуйтесь не Аллаху, да, жалуйтесь. А перед Аллахом будьте благодарны. Но если есть проблема, говорите об этом человеку. Если человек спросит вас, какие у тебя проблемы? Альхамдулилля, все хорошо, так как бы, да, благодарен Аллаху за все. Вот я вот болел, нет ли у тебя врача знакомого? Или я вот, к сожалению, жилья нету, нет ли у тебя там знакомого, кто сдает квартиру там, или может меня приютить? В этом нет ничего плохого, так говорить. Не скрывайте. Но перед Аллахом надо быть благодарным. То есть, если человек вам откажет,
скажете, ну, альхамдулилля, значит, все нормально. Поэтому перед Аллахом всегда надо быть благодарным. Это тоже татарская хитрость. Татары всегда жалуются, когда у них спрашивают что-то, их положение. Они всегда жалуются. Ни один татарин не говорит, что у него все хорошо. Никогда. У него все есть, все хорошо. Там бизнесмена спрашиваешь, ну там, все уже увидел, уже ходил к нему, на дом, квартиру почитал, на несколько, там, на машину почитал, там, да, жене там тоже почитал, там имя ребенку дал, там с любовницей увиделся, туда-сюда. То есть все есть у него уже, альхамдулилля, все хорошо. Ты говоришь, ну как у тебя жизнь? Все хорошо, но вот тут поджимает, там зажимает, тут деньги не платит, там-то. Все равно жалуются. Это нормально. Нормально в каком плане? Чтобы не завидовали. Но перед Аллахом надо всегда быть довольным. И всегда надо перед Аллахом иметь благодарное сердце, спокойное сердце. Говорит, альхамдулилля, альхамдулилля. Ва акулю каули хада, астагфируллах аль-гафар али ва лакум ва лисаири джамаати аль-муслимин аль-хадирин аджмаин. Иннаху хува аль-гафур ар-рахим аль-джавад аль-карим ва сами'уд дуа.